Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышта. Кыш белән яз тартыша. Иртәләгән кебек тыелган язга җылытуны салкын төннәр алыштыра. Бүген Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыенында Татарстан рәисе 12 еллык эшкә нәтиҗә ясады. Флешка, рэп һәм мәхәббәт. Бәшир Рәмиев исемендәге IT-паркта шул исемдәге премьерага багышланган матбугат конференциясе булды. Бүген 6 мартта көндезге сәгать 10:40 Татарстанда халыкка хәбәр итү системасын тикшерү башлана. Бу хакта Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының республика буенча баш идарәсе хәбәр итте. 10:40 сиреналар һәм сиреналы сөйләм җайланмалары яңгырый, радио һәм телеканалларда сөйләм хәбәрләре тапшырыла. Чара елына 2 тапкыр март һәм октябрь айларында үткәрелә. Календарда яз айы башланса да, синоптиклар бу атнада әле температура үзгәрешен фаразлый. Бүген 6 мартта республиканың кайбер районнарында бераз кар яву ихтимал. Көндез һава температурасы 7 градус салкын, иртәгә 7 мартта республикага төньяк киңлектән шулай ук салкын һава килә. Юлларда бозлавык саклана, тулайым алганда марттагы температура синоптикларның фаразы буенча нормадан түбәнрәк була. Шуңа күрә кышкы киемнәрне салырга иртәрәк әле. Бу көннәрдә Казанда 12-нче Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены бара. Ул иң беренче чиратта авылларны саклау һәм авыл хуҗалыгын үстерү максаты белән оештырыла. Быел 3 көнлек җыенга Россиянең 40 төбәгеннән, шулай ук Татарстаннан 800 кеше бизнес вәкилләре һәм фермер хуҗалыклары җитәкчеләре җыелды. Республика рәисе Рөстәм Миңнеханов эшмәкәрләр белән очрашып, продукциялар белән танышты, пленар утырышта иң уңышлыларын бүләкләде. Авылны саклау ул милләтне саклау дигән сүз. Корсын үзәгендәге пленар утырышта Рөстәм Миңнеханов авыл хуҗалыгы тармагын үстерүдә актив эшләүчеләрне бүләкләде. Рәисебез авыл эшмәкәрләренә зур өметләр баглый. Безнең нигезебез авылда. Әгәр дә без авылларыбызны югалтсак, менә 4200-гә якын авыл бар, татар авыллары. Шушы авылларда бу авылның эштәлеге менә эшмәкәрләрдә сездә. Монда килгән кешеләр арасында берсе дә хөкүмәт хисабына яшәүче юк. Монда бөтенесе эшли, бүтән кешегә эш бирә. Һәм менә бу күргәзмәне карасак, бил илдә дә, бер җирдә дә мондый тәмле ризыкларны булдыра алмыйлар. Сез генә булдыра аласыз. Сезгә кул чабабыз, сезгә рәхмәт әйтәбез. Рөстәм Миңнеханов авылдан килгән һәр продукция белән якыннан танышты. Җыенның иң кызыклы өлеше күргәзмә ярминкә булгандыр. Биредә авылда җитештерелә торган һәр нәрсә бар. Хәләл ит эшләмәләреннән алып, кәҗә мамыгыннан ясалган киемнәргә кадәр. Эшмәкәрләрнең иң кечкенәсенә 19, өлкәненә 67 яшь. Лиматлар ул безнең аерым линейка, аерым производство җибәрдек. Ул инде соклардан ясала. Онда краситель юк, шикәр юк. Ул төсне бирә аның виноград суының төсе, инде баллылыгын бирә виноградның фруктозасы. Һәр авылның үз яшәү рәвеше. Әстерхан өлкәсе Кәммени авылында Бикшураевлар карбыз кавын үстереп, аннан бал җитештерәләр. Безнең әби бабаларыбызның онытылган дип әйтик, шундый рецептурасын без кире актарып казып чыгардык та. Карбыздан һәм кавыннан чыгарабыз карбыз балы, карбыз кайнатмасы, кавын кайнатмасы. Халык бигрәк тә яратты. Шундый эксклюзив кызык продукция булгач, бигрәк тә туристлар безнең Әстерхан өлкәсенә килгән инде сәяхәт буенча килгән халык аны бик нык яратып алалар. Мордовиядәге бер туган Ишалиевлар Россия регионнарын хәләл казылык белән тәэмин итәләр. Безнеке брендыбыз ул казылык от братьев Ишалиевых. Һәр ел килгән сайын без яңалык үзебезгә алабыз. Алла бирсә, шундый формалар аркылы без үзебезнең продукциябызны алдыга тибәрәбез. Җыен әле дә дәвам итә. Бүген эшмәкәрләр Кукмара районындагы сәфәрдә җирле эшмәкәрләрнең хуҗалыклары һәм эш тәҗрибәсе белән таныша. Миләүшә Мусина, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.
Казанда информ уйык мәгълүмат бирү буенча масштаблы программа дәвам итә. Үзәк сайлау комиссиясе әгъзалары сайлаучылар йортлары буйлап президент сайлауларында тавыш бирүнең барлык мөмкинлекләре белән таныштыралар. Үз тавышыңны теркәлү яки яшәү урыны буенча сайлау участогында өйдә мобиль сайлаучы системасы аша бирергә мөмкин. Үзәк сайлау комиссиясе хезмәткәрләре республика буенча 1,5 миллион артык йортта инде булганнар. Проект иртәгә 7 мартка кадәр дәвам итә. Безнең вазифалар барлык яшәүчеләрне сайлауга, Россия президентын сайлауларга өндәү. Бик актив катнашалар. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Быел Россия президенты элан иткән гаилә елында Казанның гражданлык хәле актларын теркәү идарәсе төрле чаралар үткәрә. Алар арасында яңа аудиоспектакль чыгару, Казан гаилә үзәге буенча экскурсия оештыру, шәһәрнең үрнәк гаиләләре белән таныштыру. Март ахырында чараларда актив катнашканнарны кыйммәтле бүләкләр көтә. Билгеле булганча, мартта Россия президенты сайлаулары уза. Бу көннәрдә Казанда гаилә корырга теләүчеләр бар. Сайлау көннәрендә гаилә коручылар өчен истәлекле чаралар да каралган. Татар мультфильм берләшмәсе җитештергән Әлмәндәр фильмы 4-нче Мәскәү халыкара балалар кинофестиваленең иң яхшы анимацион фильмы дип танылды. Ул татар драматургия классигы Туфан Миңнуллинның Әлдермештән Әлмәндәр әсәреннән нигезләнеп төшерелде. Фильм республика рәисе Рөстәм Миннеханов татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм Татнефть компаниясе ярдәме белән төшерелде. Быел кинофестивальдә барлыгы 18 илдән 78 эш тәкъдим ителгән иде. 19-20 март көннәрендә Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры премьера тәкъдим итә. Флешка, рэп һәм мәхәббәт дип исемләнгән спектакль Татар театры сәхнәсендә беренче тапкыр куела торган рэп-опера. Шул уңайдан Бәшир Рәмиев исемендәге IT-паркта матбугат конференциясе булып узды. Флешка, рэп һәм мәхәббәт спектакльләре Кәрим Тинчурин театрының быелгы 3-нче премьерасы булып тора. Пьеса драматург Илгиз Зәйниев тарафыннан Тинчурин театры өчен махсус язылган. Гомумән, бу беренче тапкыр куела торган үзенчәлекләргә бай булган рэп-опера. Безнең актерларга инде хас булмаган җырлар, биюләр, яшәү рәвеше инде. Анда 11 кеше катнаша, 11 актер, әмма кайбер рольләрдә инде 2 составта бар. Әлеге спектакльдә классикадан читләшү күз уңында тора. Исеме дә заманча яңгырашала. Спектакль Иттифак беренче татар рэп төркеме иҗатына багышлана. Җырларны Тинчурин театры артистлары башкара. Биредә вакыйгалар шул исәптән Иттифак төркеме җырлары аша тасвирлана. Мындагы декорациялар алар бик тиз үзгәреп торалар. Һәм үзегез күрсез килгәннән соң, монда машинаның имитациялары сәхнәдә җөрөячәкләр, алар һәм сәхнәдән стеналарда булган әйберләр үзгәреп торачаклар. Динә Нәҗмәдинова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.